Мы продолжаем нашу передачу и приглашаем к экрану очередную именинницу, жительницу города Сызрани Мифтахуддинову Алсу Рустямовну. Сегодня она встречает свой день рождения. С незабываемым торжеством жизни спешат ее поздравить родные и близкие. Любящий муж Денис Валерьевич, сын Руслан, мама Зульфия Самятовна, папа Рустам Джавдатович, семья Шарафуддиновых, сестра Гузель с мужем Наилем и племянница Айсалушка. Поздравляю тебя, моя вторая половинка, с этим счастливым и прекрасным днем. Желаю тебе, моя родная, крепкого здоровья, женственности, лучезарности и красоты. Пусть твоя божественная улыбка всегда освещает нашу жизнь. Твои нежные руки окутывают нас лаской и заботой, а твои прекрасные глаза никогда не знают, что такое слезы. Пусть жизнь тебя, моя милая, радует яркими событиями и балует радостными встречами. Будь, моя дорогая, успешной, самодостаточной и счастливой женщиной, а я всегда обязуюсь быть рядом с тобой, оберегать, защищать, ценить, любить и заботиться о тебе. Моей красивой половине, что в доме бережет уют, желаю я не знать уныния, улыбка, чтоб касалась губ, чтоб все победы и награды, все комплименты и цветы, чтобы всему была ты рада и чтоб довольна была ты, чтоб знала, как же ты красива, как ты прекрасна и нежна, ты вдохновение и сила. Люблю тебя, моя жена. Кадірлі, иң яраткан, сүйікли қызыбыз. Алтындай, қадірлі болған сіңілім, апакай. Рөхсәт ит сине шын күңелдән матур туган көнең белән котларга. Син безнең бик шук, шаян бала булып үстең. Һәр вакыт үзең алдына куйган максатыңа ирешергә тырыштың. Һәм бүген дә син үз әйткән сүзләреңнән чыкмыйча матур яшисең. Без беләбез, син олыгайгач та, гомер юлыңда бер егылып, бер торсаң да гомердә еламадың. Һәр вакыт үзем тырышам, үзем булдырам дип яшисең. Синең шундый холкыңа без күнеп яраттык үзеңне. Бәйрәмеңдә сиңа чын хатын-кыз бәхете телибез. Ярат һәм яратыл. Ә иң мөһиме, әлбәттә, саулыкка, исәнлеккә күмелеп яшә. Барыбыз өчен дә терәк тә, куаныч та син. Гаиләңдә иминлек, бәрәкәт, тантана итсен. Кадерлебез туган көнен каршы ала кыш айы. Безгә аны котларга бит чыкты менә бер җае. Ни телиек? Барысы бар, җан тынычлыгы булсын. Бүгенге матур бәйрәмдә шатлыгы белән өй тулсын. Саулыкны без зур капчыкка бирер идек тутырып. Бүген бергә шәйләр ичеп торыр идек утырып. Һәммәгезне бәхетле итә алдың кызым тормышта. Кирәк чакта назлы булдың, вакытында кырышта. Мең рәхмәтләр яусын сиңа, бар кылган эшең өчен. 100 яшеңә җитәргә дә бирсен Ходаем көчең. Ирең белән тигез генә гомерләрне итегез. Икәү бергә шатландырып, алтын туйга җитегез. Туган көн ул, бәйрәмнәрнең шатлыклы, күңеллесе, киләчәге якты булсын, тынычлы бүгенгесе. Хөрмәтле Алсу Рөстәмовна, туган көнегез котлы булсын. Алдагы җырны бары сезнең өчен генә яңгыратабыз. Изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Табында дусларың, яныңда
Kile